Bismillahirrahmanirrahim. Mihrban hem muhabbet iyesi bulgan Allah ismi bilen ihtibarınızga bütün dünya Tatarları Kongresi'nin Başkırtistan vakilligi hem Başkırtistan Tatarları Milli Medeni Avtonomiyasının Büyük İslam Taqlimatına bağışlangan dini ijtimai programmasının bugünkü çıkarılışın taqdim etibiz. Assalamu aleykum, aziz ahli İslam cemaatibiz. Bu galab, bu cihanga, sevgili Peygamberimizin tuğan ayı Rabiul Evvel geldi. Sağışlı da, mınlı da, şatlıklı da bu Rabiul Evvel ayı Müslümanlar için Peygamberimiz torunda uyanırlar, dolkınlanırlar içinde ötedir. Eul, rahmet, şefkat kışağın aşıp, ümmetin kütedir. Anın nuru, anın izinden yürüşü müminler, nindey bahtlı, nindey bahtiyar. Hadis-i şerifte etilgençe, minnen son yana buğun kişileri gileşek. Alarının her birisi mini kurur için yurtların, malların birerge can atar. Dip, Müslümanlarının kongullerinde Peygamberimizge sünmez suyu yalkını aşağı bildiredir. Nişik süymesinler ki tırmış bakışasında anın nurundan güzel sağadet gülleri aşıldı. Cennet işikleri in başta ona aşıldı. Şuna da cennet anın nuru bilen yılmayır. Anın nuru bilen mehabbet yazlarına denir. Ümmetine tırmış şişmelerin şovlatkan, o şovluklarda rızık oşağında ikmek bolşıkların tesbih itken, yürgen yerlerinde taşlarının, ağaçlarının selamları bilen karşılangan, Efendimizin ruhuna, hemmemizin kükreğinden, tilinden şiksiz, mahtav selamlar bulsun. Günlerden bir günü Bilal radıyallahu anhu Hazreti Resul sallallahu aleyhi ve sellem'nin bulmasına kilip Es-salat ya Resulallah deyip aytti. Ona Hazreti Resul yukudadır deyip aytdiler. Şulay itip iki mertebe kürkem tavuşa bilen Es-salatı hayrum minen naum dedi. Bu söz Hazreti Resul sallallahu aleyhi ve sellem'ge hoş geldi. Her irtengi namazda şulay azan eytirge buyurdu. Bugünkü günge hatli şul ravuşça namazga şakuru bizge sünnet bulup kaldı. Ateyeni yemem
Ефәк кием кимәгән, йымшак түшәккә ятмаган, арфа икмәге белән тамак туйдырмаган, түшәк урынына камыш намазлык сайлаган, ғаләмнәр Раббысының илчесе. Хәзер сезнең иғтибарыгызга Мәүлид кичәсенең әһәмиәте хакында мәгълүматлар тәкъдим итәбез. Мөбарәк кичә, Мәүлид кичәсе. Ғаләмнәр яратылганнан соң 10 миллиард йыллар чамасы дәвамында космос кинәт киңәйеп, галактикалар бер-берсе белән тартышкан заман эчендә йылдызлары җемелдәгән сихри бер дөнья барлыкка килде. Ләкин анда нәрсәдер җитешми иде. Галактикаларның иң матуры булган берсендә үзенчәлекле бер йылдыз дөньяга килде. Аны тудырган Саман юлы галактикасына Раббысыннан әнә шулай нур чәчелде. Кояш һәм иярченнәре тирәсендә зәңгәр планетабыз барлыкка килде. Аның йөзе шәкелдән шәкелгә әүрелде. Өстенә диңгезләр яратылды, кыйдгаларга бүленде, таулар беркетелде. Аланнары, болыннары ашылды да, йылгалары акты ургылып. Тирә-ягы аны саклаган кат-кат атмосфера белән уратылды. Зәңгәр төстәге дөнья миллионнарча йыл дәвамында бишек хәленә килде. Хыялга сыймаган, әдәм төшенә алмаслык маҗаралар кичерде ул. Үз язмышында җиргә тереклек ургылды. Һич юктан һәм күренмәстән барлыкка килгән мәхлукат бер-бер артлы гәүдәләнә башлады. Ләкин тагы да нидер җитми иде. Иң соңыннан бу җитешмәүчәнлек кеше барлыкка килү белән камилләшкәндәй кебек булды. Чөнки тирә-ягындагы барлыкка мәгънәви һава бирә белүче фәкать ул гына иде. Җир йөзендәге бу әзерлекләр
берәрсе өчен ясалган булса, моңа ия булучы да фақат кеше иде. Миллионнарча ел ишендә меңнәрчә пайгамбәрләр килеп, кешеләргә бу барлыкны, бу хакыйкатьне аңлаттылар. Әмма бер көн килде, кешеләр өйрәнгәннәрен оныттылар. Галәм миллионнарча ел дәвамында тырышып тапканын, ирешкәнен яңадан югалтты. Аннан соң 100 еллар дәвамында кояш һәм йолдызлар калкып баттылар. Әмма кояш һәм күкләр үзенең сирен күргән күзләрне таба алмыйча баттылар. Шәшәкләр, таулар, диңгезләр, җанлы һәм җансыз барлыклар мең-мең тапкыр галәмнең Раббысын аңлатты бәндәләргә. Әмма аңлаучысы кая? Кышлар сайрашты, җәнлекләр кычкырышты, җирдә һәм күктә һич бер барлык Аллаһына зикер итүдән туктамады. Әмма ишетүчесе кем? 100 еллар үтте, караңгылык басканнан басты, гасырларның аңгырашу авазлары яңгырады галәмдә һәр көн һәм һәр төн. Ярдәмчем, кил! Мишень урнына, мескен, жан иясе, дияләрнең йөрәгенә ук белән аткан, анасының тезләрендә утырган, кыз балаларын тереләй җир астына күмәрлек дәрәҗәдә вахши булган бәдәви гарәпләрнең сабыйының тавышы бу. Җәтим без, кил! Гынахсыз без, кил! Җитте, монысы артык! Без моның өчен яратылмадык! Кил, ни өчен яратылганыбызны күрсәт! Дигәндә, бәхетле бер илдә, мөбарәк бер кишәдә дуаларга җавап килде. Галәмнәрнең Раббысыннан галәмнәргә рәхмәт килде. Саман юлы галактикасында 30 мең яктылык елында еракта булган бер бәхтияр планетада Мәккә шәһәренең бер өендә хәзрәте Мөхәммәд Мустафа саллаллаһу алейхи вә сәлләм туды. Бу кишә бөтен пайгамбәрләрнең бөтен өмәтләренә алдан ук әйтеп куйган сөенечле хәбәр кишәсе. Бу кишә галәмнәрне нурландырган хәзрәте Мөхәммәтнең дөньяны шәрәфләндергән кишәсе. Бу мөбарәк мәүлид кишәсе. Ул килгәнгә кадәр дөнья үксез иде. Күктә кояш, җир үзе дә ятим иде. Чөнки аларның эчендәге барлыкларны аңлатучы юк иде. Ул килгәнгә кадәр кешелек дөньясы кайдан килеп кая киткәнен белмәс иде. Ул көнгә кадәр ятимнең кулыннан тоткан, йөзенә караган, зарифләрне кызганган, хатын-кызны кешегә санаган юк иде. Ул килде һәм безнең кебек яшады. Яшады һәм дөньядагы вахшилеккә каршы торды. Аның 23 ел эчендә башкарган эшләренең меңнән бер өлешен дә тарих ясый алмады. Чөнки һичбер кеше аның кебек кешелек дөньясын аңлата алмады. Һичбер кеше аның кебек кеше күңелләренә, кеше йөрәкләренә хөкемче була алмады. Һичбер кеше аның кебек сөйелмәде. Ул безнең беребез кебек яшәде, әмма галәмдә аның кебек башка кеше булмады. Чөнки галәмнәргә рәхмәт булып килгән иде ул. Аның килүе белән галәмнәргә рух тәслим ителде. Мөхәммәд Мустафа
sallallahu aleyhi ve sellem, Allah Teala'nın süyüklüsü, Habibi, yaratılgan bütün kişilerinin, mahlukatının her koraştan en üstünü, en güzeli, en şereflisi, Allah tarafından mahtalgan, bütün kişilerge hem jinlerge, peygamber bularak ciberilgen, sungu hem en uluh peygamber. Galemlerge rahmet bularak ciberilip, her nerse onun hürmetine yaratılmıştır. Mübarek isimine küp tapkırlar, kabat kabat, salavat şerif, mahtav getirilgen, hem hürmetlengen, Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem senin için başlarında ağarır şaşlarım var senin için gözlerimden ağar yaşlarım var ya Resulullah. Ne kadar şatlık, ne kadar konuştur ki bizge cemaat, bizge uz gımırımızda uz vatanımızın, halkımızın imanın kürürge nasip eyledi. Bu Rabiul Awal ayında süyüklü peygamberimizin tuğan günün bildelau cihatından 10. Oktyabr'da Ufa Nur Tatar Devlet Tiyatrının binasında kişki saat 7'de mevlid programısı sizge takdim etilecek. Peygamberimizin töründe Gımım Rusya Müslümanlarının uzak dini nazaratı reisi Şeyhül İslam ustazımız hem edip Talgat Hazret Tojiddin Gali Cenimleri bulacak. Hem de Türkiye'den kilgen konaklarımız Başkistan Respublikamızın sangat yıldızları batınaşacak. Sizlerini Peygamberimizde aşık bulganlarını kılaş aşıp beyremimizde kütabiz. Demek 10. Oktyabr Ufa Nur Tatar Devlet Tiyatrı binasında kişki saat 7'de mevlid onayından kasideler okulacak. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem adamlarını hem jinlerini doğru yolga kündürüşü peygamberdir. Gelemge rahmet için yaratılgan bir peygamberdir. Allah-u Teala ona dostum dedi. Onun gümrünün kubrağı dünyada ümmet kaygısında idi. Allah-u Teala onu yaratmasa dünyanı da yaratmagan bulur idi. Ul Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem patşalarının patşası hem dininin yaktırtkışıdır. Bugünkü programımız sizlerin canlarınızga rahat, tenlerinizge sihat birsindik. Sizlerge bardik bahit dilep, işraşular takdir eylesin deyip dualar kılmaktabız.